Календарда 20 февраль. Бүгінгі тапшыруны біз Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез, Россия Федерациясының атаклы укытучысы, 3 бала анасы булган мөхтәрәм якташыбыз Рафика Тәүфик кызы Бахтиярованы 70 яшьлек юбилей тантанасы белән котлап китүдән башлаячакбыз. Күркәм бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Кәбир Ибрагимович, балалары Илдар, тормыш иптәше Венера, Иркә, Илнара, тормыш иптәше Рушан, оныклары Алсу, Амир, Булат, сеңлесе Дания, тормыш иптәше Фәрит, балалары Ленар гаиләсе белән һәм Данат котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомерләр үтә икән ул дигән җыр искә төшә бүген. Юк, бу уфтанып, зарланып, картайылды дигән сүзне әйтү түгел, кадерлебез. Киресенчә, бу узган елларыңа борылып карап, үткән юлларыңа бәя бирүдән чыккан күңел уйлануы гына. 70 яшь. Бу бер уйлап карасаң аз да түгел әле. Шушы еллар эчендә син, сөеклебез, тормышта куелган бары биеклекләрне дә яулый алдың. Беренчедән, син яратылган бала, кадерле бер туган җан кардәше, яраткан һәм яратылган тормыш иптәше, газиз ана һәм җанын да кызганмаган әбекәй була алдың. Шуның өстәвенә, син гомер буе үзеңнең сайлаган һөнәреңә тугрылыклы калып, Россия Федерациясының атаклы укытучысы дигән исемгә дә хаклы килеш лаек булдың. Шуны уйлап карагач, юбилееңнең саннары бер генә дә куркытмый, киресенчә шатлык кына китерә. Алтын куллы якыныбыз гомер буе өйдә дә, эштә дә матурлык, пөхтәлек сөрде. Шуңа мәктәбе дә, өйе дә, йорты да аның гөл чәчкәгә күмелгән булды гомер буе. Әниебез арып кайтса да гомердә безгә күрсәтми иде. Тәмле иттереп пешергән ризыклары табын тутырып, балаларга җитәрлек сөю назы да, игътибарын да бирде. Без аңа мең рәхмәтле. Бүгенге көндә барыбыз да читтә булганга, аеруча аларны сагынып яшибез. Шуңа да авылга китеп килгән минутлар татлылыгы белән көннәр үткәрәбез. Без әле кайтабыз дип хәбәр генә бирәбез, ә мунча ягылган, табын корылган, капка төбендә әткәй белән әнкәй көтәләр. Шуннан да олырак бәхет юк безнең өчен. Бүген бәйрәмен көнне сөеклебез берне генә Худайдан сорыйбыз. Раббым, кадерле кешебезне саулыгыннан аермасын. Әтиебез белән икәүләшеп, кулны кулга тотынып, озак кына парлы гомер кичерсәгез иде. Без сезнең алда түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен рәхмәт укыйбыз. Алда да маягыбыз булып, кадер-хөрмәтебезгә төренеп яшәсәгез иде. Кай, не считай года. Тебе не знать тоски и скуки. Ты будешь молодой всегда, ведь продолжение жизни — внуки. Сегодня день рождения твой. Тебя сердечно поздравляю. Здоровья и любви большой я от души тебе желаю. И ведь любовь большая есть. Ты любишь всех, и ты любима. Ты наша гордость, наша честь. Ты всем нам так необходима. С юбилеем, Абикай! Много знаешь, понимаешь, 70 уже встречаешь. Абикай, родная наша, нет на свете тебя краше. Не печалься, что морщинки наседают по старинке. Будешь только молодеть и на зависть не стареть. Абикай, живи подольше и дай знаний наибольше. Рядом будут пусть всегда все родные и друзья. С днем рождения, Абикай! Поздравляю, я любя. Ты в семье незаменима, очень я люблю тебя. За любовь твою большую, за совет, что нужен мне, за заботу неземную благодарен я тебе. Я хочу сказать спасибо за все, что ты дала. Об одном прошу лишь Бога, чтобы долго ты жила. С днем рождения, Абикай! Ниләр җитми хатын-кызга бәхетле булыр өчен. Балаларының бәхете сөю арттыра көчен. Син бәхетле әниебез, әткәй гашык гомергә. Рөхсәт ит юбилееңа шигырь язып килергә. Бәйрәмеңдә рәхмәт әйтеп бик нык килә кышарга. Без ошаган 2 канат каккан нәни кышларга. Булдырасың барысында, өлгерәсең һәммәсен. Кайгы хәсрәтләр якынга әнкәй зинһар килмәсен.
бәхетле бул, гел елмайып безнең яннарда яша. Һәр чак бул бәхетле генә, исән генә, янәшә. Хөрмәтле Рафика Тәүфиковна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Исән имин булып алда да гомер кичерегез. Бәхетле булыгыз. Кояш кебек нурлы ниемә Багышлыйсым килә җырманы Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Алтын киңәшләрең бирергә дә Юлатырга һәр чак әзерсең Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны Күзләреңдә якты нурлар булсын Һәм сүнмәсен өмет чаткысы Рәхмәт сиңа барсы өчен әни Йолдызларның син иң яктысы Рәхмәт сиңа барсы өчен әни Йолдызларның син иң яктысы